Габдулла Тукай, Миграж. Ярты төн булган чагында китте Мәккә ялтырап. Нур туташты җиргә күктән, иңде нурдан бер пырак. Хәзрәти Җибрил бәшарәт әйләде дип, я Расул, Хак Тәгалә хәзрәте тәгъинләде бу кич вусул. Мөнтәзирләр, ләмәкәннәр, бар мәләикләр сиңа, гәршәйгелә килде атлансаң аягың астына. Садрулды шул вакытта Хактан әмер, көн фәякун. Шундый изге йөк белән гаршулды күкләргә рәван. Дөньяда һәр нәрсә дә үз асылына бер әйләнә. Ашты кодрәтле сәмаваткә бу кич Коръән янә. Бәхре вәхдәт асты өскә килде шунда кайнады. Бетте, мәху улды зәмин, һәм дә замана калмады. Калмады сүрәт, бары тәбдил ителде мәгънәгә. Әүрелеп мәгънәгә, дөнья сәҗдә кылды Мәүләгә. Күрде Алланы пәйгамбәр, сәҗдә кылды, баш иде. Ушбу җир булды бөтен, мәҗетләрең дә мәҗиде. Булды саф-саф, кыйлдылар сәҗдә мәләикләр бары. Җәмгулып һәрбер нәби, Муса вә Гайса җаннары. Булды захир, белмәделәр җир йөзе мөнкирләре, монда гыбдият, гыйбадәтнең илаһи серләре. Үтмәде кирпек кагып та күз ачып йомган заман. Мәккәгә инде, фирашы җып-җылы ирде һаман. Нә саташмак, нә гоман бу, нә хыял, нә төш иде. Бер илаһи вакыйга, мөгъҗиз вә серле эш иде.